Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Türlü tübeklerde yaşayışı halkımız tırmışındağı kay bir vakıgalar hem şıraşular bilen bu atına devamında sizni min İnsaf Abdullah tanıştırırmın. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Tataristan'ın en büyük noktasında Şatırtau jıyını. Şatırtau jıyını Gürley, Evit Aznakay rayonunda 36 millet halkı yaşayır. Şunun konusu indi vekilliği de var iken. Nesil jıyını? Qaysı avulda jıyını ötkersek de en birinci maksat etip koyabız. Bir yıl içinde şu avulda yaşayışlar nesil şecerlerini tizilge. Şakirtler beyram ite. Biz sürelerine biz peygamber turunda sürüyoruz. Ağır tigel yok. Halkımızını millet bularak nerse saklıyor. Terbiyeni bizning o'zimizning guruh odatlarimizni turunda söyleyimiz endi. U yoqni qoldirmaymiz endi. U yoqni unutirga tirishmaymiz. Şatırtau Aznakay rayonunun vizit kartışkısı. Ol Tataristan'ın en büyük noktası sanala. Aznakay munisipal rayonu ise әлігі tabiği baylıqны sənğati faydalanуның bik matur yolun tapqan. 2011 yıldan mında Türkiye halklarının Şatırtau'da jıyın festivali uyuşturula. Bu yıl indi 9. tapqır uzuşu beyramının nindi özgərişləri, üsüşləri var. Bu haqda Leysene Saderdinova reportajında. Şatırtau'nun büyüklüğü dengiz üstü büyüklüğünden 321,7 metr. O Aznakay'dan 7 şakırım yiraklıkta ornaşkan. Onun kuyununda kümüş yatmaları yaşırılgendiler. Hem şuna köredir, onun iteginden yarıp çıkan şişme izgilerden sanalgan. Türlü avrulardan davalı turgan kişke iya bulgan. Biri de Kızıl Kitapka kirtilgen suğurlar, baybaklar yaşay. Tik bu günde olar tıynak kına urunların Şatırtau jıyını xanı hem xan bikesine tapşırdı. Menevit nindi iskitkeş көрінеш hürmetli tamaşaçlarımız bu tarih alanı Aznakaylılar özlerinin bu Şatırtau urunun gümümen tarihi bilen tanıştıralar. Mında bütün rayonumuzun Şatırtau'nun tarihi hatta Şatırtau xan bikesi hem xanı benim yanında. Bu yıl indi dürüst biz köbürek tarihka basım yasadık. Çından da Şatırtau ali bugünkü günde bizden öğrenilgen tau tugel. Hatta özümüzün cumhuriyetimizin en büyük noktası bulsa da ehemmiyet biz anarga manga hatlı verilmedi. Mine biz bu yılın birinci tapkır özümüzün Fenler Akademiyası bilen şartname tüzüp Fenler Akademiyasından halimler kelip şu halimler bilen birlikte Şatırtau'nun tarihini az mı köp mü öğrenmeye başladık. Az mı köp mü bunlarga itibarını bire başladık. Bu yıl bizning 50 kollektivdan zayakka keldi. Bu bizning Aznakay rayonu, Tataristan rayonları indi, Boshqirdiston rayonları, Orenburg ülkesi. Ondan sonra biz tağın meydançıklarında kengaytdik. Biz indi soğuylar olanı deyip indi bağlar folklorunda ko'rsatdik. Ondan bizning indi diasporalar işlep kele onga yakın onlarning indi dostluk uramı deyip onlarga ayrım meydançık buldurdık. Ondan şekşek olanı, sülgü olanı deyip tağın iki olan buldurıp indi. Ondan sonra bizim tarih olanı şu Şatırtau'nun tarihi bilen beyli şahıslarga bağışlangan olan çıktı. Biz Türkiye ansamblı, Süberşet halk ansamblıdır süreginde. Biz bu ansamblının halk isimin bu yılgına aldık hali. Büyük köpçülerde katnaşabız Sorman'ın Nürköy oğlundan kildik. Şatırtau'ga ikinci tapkır kildik. Büyük ışığızga bu. Şatırtau, bunda indi bizden Sorman'dan büyük köp kolektifler kildi değil mi? Her yılını bu kolektifka, bu beyramga kiler için otluğup durabız. No, koşağında şirar jitmeyimine bugün bizge detidi. Büyük güngüllü beyram, büyük ışığı bizge bunda. Biz kilgenimiz için bişlete şadbız. Hem tağın kiler biz Allah birsa. Tabiatı, havası, halkı, büyük matur, büyük bunakçılık halk yaşayken Aznakay ayaklarında. Bizim büyük buldu. En mühimi mine indi 2 yıl devamında Şatırtau jıyını batırın da bilgililer Aznakay'da. Bu batırlar nekmine şu Şatırtau iteğinden başına kadar minirge tiyiş, şügürüp minirge tiyiş. Kim jitiz mine bugünkü Şatırtau jıyınında? Ruşat İslamov buldu. Gamaman men yugaram o'zim. Lehka atletika bo'yicha zaнимаемся. Kaldırgan şu tabiiy boylıklarını, medeni miraslarını saklağız diler olar.
Чатыр тавы 7-8 ғасыр саяхатчылары академиклар Петр Палас һәм Игорь Лепехин, бийек шагыйрь Габдулла Тукай, Пугачев кастарлары ява изләрен саклый. Борын-борыннан төрле төбәкләрнең аксакаллары биредә киңәш табыш итәргә җыела торган булганнар. Монда катнашкан һәрберегезгә дә бик зур рәхмәт. Biz әле менә үзебезнең байлыкны шушында җыелгач кына аңлыйбыз. Нинди генә халык юк, нинди генә гореф-гадәтләребез юк. Бу гореф-гадәтләрне бит ничектер алып барып кешегә тапшырырга да кирәк. Менә сезнең һәрберегезнең монда килгән, сез аны бөтенегез дә аңлыйсыз. Сезнең һәрберегезгә ихлас зур рәхмәт. Һәм инде чынлап та Чатыртау җыены инде ул елдан-ел шулай үсә, елдан-ел матурлана, күбрәк коллективлар килә. Менә барысына да бик зур рәхмәт аларга. Әлбәттә, без Мәдәният министрлыгы bu şaraya yardım күрсәтәбез елда. Киләчәктә дә бу шараны һичшиксез үстерергә кирәк, күтәрергә кирәк. Тагын да бизәп, тагын да үстереп, бу Чатыртау җыены дигән төрки халыклар шарасын үстереп, тагын да баетып, киңәйтеп, халык арасына чыгарып эшләрбез дип өметләнеп калабыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, билгеле инде менә Чатыртау җыены ул шундый матур үзенчәлекләргә бай. Менә минем янымда инде 56 ел бергә гомер иткән гаилә. Нәкъ менә шушындый гаиләләр үрнәгендә тәрбияләргә тиешбез үзебезнең яшь буыныбызны. Үрнәк булып, бөтен кешегә үрнәк булып, бөтен кеше шакката. Молодцы. Нинди теләкләрегез бар яшьләргә менә? Ару яшасыннар, рәхмәт итсеннәр. Булса бик көчле тәэсир калдырды. Менә булай дәвам итсә дә ул үзен үзе аклый. Ул ел саен үсәр инде ул. Аның үсүен мин нәрсәдән күрәм? Киңәйсен иде ул. Киңәю өчен дөнья күләм киңәйсен иде, башка илләрдән дә. Аның өчен менә сезнең төп эшегез. Менә син Чатыртау башына менеп кычкыр, күпме? Без шулай эшләп, бана бер кем ишетми. Ләйсәнә Садырдинова, татарлар, Азнакай. Аларны очраштыру өчен олы җыен кирәк. Удмуртияның Болезино, Глазов районнарында гомер кичерүче Касыймовлар үзләре бер ыру. Кистем авылы халкының барысы диярлек шушы фамилияны йөртә. Касыймовлар җыены 3нче тапкыр уза. Быелгысын Биктеш авылы кабул итте. Кайталар, җиңел машиналар җилдереп кенә уза. Биктештә Касимовлар ырыуы җыены. Монда яшәүчеләр бездә уздырыйк дип үзләре сорап алганнар. Һәм җыенга әзерләнгән бер ел эчендә авыл күзгә күренеп матурайган. Коймаларны яңартканнар, йорт кураларны тәртипкә китергәннәр, чүп үләннәрен чапканнар. 25 йортның 7сендә даими 9 кеше яшәүче авылга җан кергән. Калган өйләр көздән бушап кала. Күпләр Глазов шәһәренә, район үзәге Болезинога күчеп китеп, нигезләрен җәйге бакча итеп тута. 40 iyede avulumuzda kalık bir küvede 35-30 kişi biz pişenge çığa turgan edik. İrte saat 3'ten pişenge çığa edik. Bir gemli avul edi. Bir gemli tatlı tuturduk. Революциягә кадәр мәчет, совет чорында клуб булган, башлангыч мәктәптә кибеттә эшләгән. Авыл кичерәя башлагач барысы да таралган. Мәгәр тарихларын саклыйлар. Ыру җыены да моңа зур этәргеч. Килүчеләр беренче эш итеп, авылларга нигез салучылар һәм башка нәсел шәҗәрәләре эленгән тирмәгә уза. Биктешкә беренче булып Рафик Касимов күчә. Нәселе кистемне нигезләгән Мөхәммәд кулга барып туташа. Нократ кенәзе Касим бинең ерак оныгы да ул. Беренче җан исәп буенча 1834 елда Биктештә 2 генә гаилә булса, 100 елда зурайып, 1940-50 елларга халык саны 200-гә җитә. Монда инде Касимовлар гына түгел, башка фамилияләр дә байтак. Кайсы гына авылда җыен үткәрсәк тә, иң беренче максат итеп куябыз, бер ел эчендә шушы авылда яшәүчеләр нәсел шәҗәрәләрен төзергә. Инде моңа хәтле менә без төзгән идек авылларга нигез куючылар шәҗәрәсен, беренче ел кистемдә узган вакытта, чөнки кистемнең нәсел шәҗәрә төзеп бетерлек түгел, бик күп без кистемдә. Былтыр Паеваны кан тулысынча Касимовларны кан. Быел исә инде максат итеп куйдык, Биктештә яшәүче һәм яшәгән бөтен фамилияларның нәсел шәҗәрәләрен төзергә. Монда инде Касимовларна кермәде, монда инде Тютиннар да керде, Насыровлар да керде, Абашевлар да керде, Файзуллиннар да керде. Һәм әлхәмдүлилләһ бу эш бик җиңелдән барды. Авыл халкы үзләре белгән хәлдә төзеп китерделәр. Алар белмәгән архивтан эзләп таптык. Һәм бүген инде менә гырланып әйтә алабыз, тулысынча шушы Биктеш авылының бөтен нәсел шәҗәрәләрен төзеп җиткердек дип.
Һәм хәзер шуларның нәсел дәвамчылары бер мәйданда. Олы Казаннарда бутка пешә, хәләл ит белән. Алар янында кайнашучы апалар. Казан самаварларны тирә-як авыллардан җыйганнар. Кистем, Әхмәди, Паюра, татар пажысы һәр авылның үз мәйданчыгы. Паюралылар да Казан асканнар. Паюрада пешен чапма барган жерде җәйләүде вакыт бек тар була. Заман генә салам бар пешереп алабыз. Вакыт та көп бетмей. Ризыгы да бик тәмле була. Яйгы еңел ризык инде бу. Онны суга салып булгаталар һәм казанга салып пешерәләр. Туклыклы саламат әзер, тәмле дә. Үзебез авыз итеп карадык. Ә суны шишмәдән алганнар. Барлык авыллардагы кебек Биктештә дә аны карап, төзекләндереп торалар. Нәкия апа Касимова Биктештә сакланган борынгы көнне искә төшерә. Шатлык үзешчәннәре дә отып алыр әле. Клублары булмаса да ансамбльләре бар. Беренче ыру җыеныннан соң оешканнар. 7 кешенең 4-се үзара туганнар. Милли күлмәкләр тектереп алганнар. Үз репертуарлары бар. Безнең репетицияларыбыз бик кызык үтә. Өйдән өйгә йөрибез без. Пырт буйда да утырабыз. Бер-беребезгә кунакка җиргән чакта да һәр вакыт җырлашып утырабыз. Ансамблебездә безнең 7 җырчы һәм 1 гармонистыбыз. Ул безгә Гордина авылыннан йөри. Безнең менә шулай читтән гармонистыбыз да килеп йөри әле. Ул арада җыен башланганны белдереп, азан тавышы яңгырый. Олысы кешесе сәхнә янына ашыга. Азан бит ул дога. Шуның өчен фестивалебезне дога белән башлыйбыз. Динебез исламны онытсак, без татар милләте буларак юкка чыгачакбыз. Башка халыклар арасында югалып, эреп бетәчәкбез. Эреп бетмәс. Үсеп килүче буын үз тамырларын белсен өчен уйлап табалар да ыру җыенын. Кемдер әйтмәгән үзләре. Җыен Касим бинең бөтен илгә сибелгән дәвамчыларын тарта хәзер. Төмән өлкәсеннән пышны ансамбле җитәкчесе Җәгъфәр Касимов шуларның берсе. Әтисе әле сугышка кадәр бер туганы белән Сибиргә китә. Әтим сөйли, әним әйтә. Әтисе, син исән вакытта ник алып бармыйсың үзеңнең Рәсәйгә дип сөйләйде. Рәсәйгә алып бар, туганнарыңны күрештер. 1972 ел миңа 20 яшь иде, энем Мәнвәр, әтим алып килде безне Глазга, кечкенә парчада булдык. Нәрсә, анак Кистемдә булдык, Паюрада булдык, Биктештә булдык. Менә шулай иттер, мин бу якларны яратып кайттым. Җәгъфәр Касимов Кистем музеена Казбек бабасының фотосын бүләк итә. Сәхнә гөрләп торды. Һәр авылның үз ансамбле бар. Кайсыларында ул хәтта 2-3. Әби бабалары көйләгән җырларны башкаралар һәм һәр кайсының репертуарында авыл турында җыр бар. Касимовлар хәзердә туган туфракларында нык басып торалар. 3 ел рәттән ыру җыены җыюлары гына да шуңа дәлил. Фарманым шул булыр. Туган авылыгызны онытмагыз. Киләчәк буыннарга телебезне, динебезне, бабайлардан калган җиребезне кадерләп сакларга тапшырыгыз. Ерак оныгы Касим би сүрәтендә һәр җыенда сәхнәгә чыга. Ыру башының васыятен җиткерә. Касимовлар җыенын киләсе елда Кече Парҗи авылында уздыру турындагы фәрманын Кәрим Фәттахетдин улы Касимовка тапшыра. Димәк, тагын бер авылның рухы яңгырар. Биктештә бетү ягында түгел диләр. Авылдашлары Ринат Касимов авылга илтүче юлны төзекләндергән. Бер дигән 2 буалары бар. Ел саен сабан туйздыралар. Иң мөһиме, авыллар бер-берсенә терәк. Алардагы Касим би ырыуы дәвамчылары бер-берсен туган санаганга. Удмуртиядән Нәзир Нигъманов, Фәнзилә Зиятдинова, татарлары. Хөрмәтле милләттәшләр, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Шәкертләр бәйрәм итә. Без сүрәләр әнәбез, пәйгамбәр турында сөйлибез. Авыр түгел юк. Халкыбызны милләт буларак нәрсә саклый? Тәрбияны безнең үзебезнең гореф гадәтләребез турында сөйлибез инде. Ул якны калдырмыйбыз инде. Ул якны онытырга тырышмыйбыз. Чуастанның Шыгырдан авылында 13-нче тапкыр төбәк-ара шәкертләр бәйрәме узды. Бу көнне бәйрәм мәйданында республиканың һәм күрше тирә төбәкләрдәге мәдрәсәләрдә шөгыльләнүче сабыйлар дини белемнәре буенча гына түгел, физик яктан да көч сынаштылар. Идел буе төбәкләренең дистәгә якын авылыннан килгән
100дән артык бала катнашкан бәйрәмнең кайбер мизгелләре үз хәбәрчебез Рамис Сайфин материалында. Dini beyramlarını bilesizmi? Dini beyramlar Ramazan ayı, Urazat tutu, Kurban ayı, Cuma gün. Her yıldagıça beyram Totor avlarındagı meşler qarşında işlevçi medreselerde okuşu şagirdler arasında zaman çaydı ve etsek kıvayın formasındagı beygü bilen başlanıp gitti. Balalar 5 türlü nominatsiyada küç sanaşa. Şagirdler bayramı ul bizning balalarning jay maktab okullarından tutalgastan jaylav masjidlar karşısında mahalle maktablarında jayga kurslar başlanıla. Madrasa Gülistan ortak bir programma hazırlayıp hem şol programma boyunca etsatnalık kurslar. Hem şol etsatnada algan ilimleri boyunca mana bunda komandalarning yemgatlav yarışı bula, hamalarning birinci, ikinci orun qaysi mahalle aldınғы şol belgilevler bulası. Yarış şartları boyunca her avuldan kelgan komanda sahneden dini hem dünyavi temaga bağışlangan edebi muzikal ko'rinishda taqdim etarga tegishlar. Jüri 20'ye yakın mahalleden kelgan bu çıgışlarning işteligin, balalarning salatingine tugul, berilgan vaqt aralığında qatnaşuvchilarning belgilangan temani oshib beruvlarine de zo'r ihtibar edi. Balalarning azirligi meni chag'ishtirsan eskitarlik. Alloh taolaning sifati zatiya, sifati subutiya degan so'rovlarga uni har bir madrasada o'qigan o'quvchida javob bera olmay. Mana shuni bu balalar, lagerga yurgan balalar shuni javob berdilar. Uni Qur'on yodlagan kebek esda tuta olmasang, onlarga javob berib bo'lmaydi. Şunsi ihtibarga layık. Bugün medreselerde şuşu oku yurtdan oңышlı tamamlap çıkuşçılar özleri de sabilarga dini bilim bire. Şığırdan avuldan 11. sınıf okuyucusu Dine Samaryanı medresege 1. sınıftan birli yirgen. Bugün üze 31 şakirtini okuta. Biz indanda balalarını türlü harflerle temiz Arapça, Kur'an okurlar hem indi şu İslam dinine boyunca bilim alalar. Батыр районының Қызылқамыш авыл мектебінде 40 yıl оқытушы болып эшләгән Зәйтүн апа узган ел Казанның Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлаган. Хәзер мәчеттә укыта. Балалар инде гарәп телен укырга тырышалар. Бик тырышлары, бик тиз өйрәнәләр. Шугыраклары инде бераз гына арткарак калалар. Өйрәнергә тырышалар. Әлхәмдүлилләх. Татарстанның Шүпрәле районы мөхтәсибәте быел беренче тапкыр балалар өчен мәрҗән дип аталган җәйге тәрбия үзәге ачып җибәргән. Без инде анда Türlü terbiye işleri alıp barabız, derslerde alıp barabız, şeriat zakonları öğrenəbiz, namaz okurga, təharətlər alırga öğrenəbiz. Şuluk vakitte edep, ahlak dersleri alıp barabız. Hem indi bir köp oyunlar, oyunçıklarımız, bir köp şimdi balalar için üstel oyunları, uramda oyna, futbol, voleybol, türlü oyunlar. Hem şuluk vakitte indi düşkü oştan soң, namazlardan soң biz her günü ekskursiyalar uyuштырдык. Мәчетләр каршында эшләүче мәдрәсә мөгаллимнәре белдергәнчә, ел дәвамында анда йөрүчеләр саны арта бара. Аларның байтагы мәктәп укучылары. Biz сүрәләр әнәбез, пәйгамбәр турында сөйлибез. Авыр түгел юк. Билгеле мәртәбәле жюри каршында имтихан тоту һәр сорауга да түгел һәм тулы итеп җавап бирү ансат түгелдер. Авырак булды инде. Сораулары да инде догалары да онытыла. Нәрсә онытыла? Сүрәләр. Искә төштеңме син? Да, аталды насыл. Миңа яртысы онытылды. Яртысы онытылды. Пүсәк кайгырдык та пүсәк онытып җибәрдек, аннары әкертен искә төшерә башладык. Һәр елдагыча быелгы бәйрәмнән дә һәр катнашучы да оештыручыларның бүләкләрен алды. Җиңүче 3 командага 5, 10 һәм 15 мең сум күләмендә акчалата бүләк бирелде. Аларны әзерләгән укытучы мөгаллимнәр дә акчалата премия алдылар. Бүләкләү тантанасын Мәскәү шәһәре һәм Мәскәү өлкәсе Диния назараты рәисе, Россия иҗтимагый палатасы әгъзасы мөфти Әлбир хәзрәт Кырганов үзе алып барды. Шәкертләр бәйрәменә килүче кунаклар шыгырдандагы мондый күркәм башлангычны татарлар яши торган барлык төбәкләрдә дә уздырырга кирәк дигән фикерен дә әйттеләр. Менә алар менә сабый чактан ук шушы изгелеккә, паклыкка, аклыкка тартылалар. Һәм аларның устазлары бар. Менә аларның шушы юлда булуларын күрү, ул шул дәрәҗәдә күңелдә өмет уята. Ул бит инде иман, ислам безнең тормышыбызның бер аерылгысыз өлеше булырга тиеш. Балалар шуны яшьтән сеңдереп, белеп үсәләр.
Öğle namazından soň meydanda her türlü sport yarışları tatarça kireş, halk oyunları başlandı. Meydanın bir şetinde şülmek atı yarışı varsa, ikinci yağında ise velosipedda yerudagi tezlik boyunca yarış var. Künün ikinci yarısında ise Şığırdanın eli uzgan yılgana açılgan Müslime Meşit kompleksinde İslam Medeniyeti Muzeyine birinci negiz taşların koyu tantanası uzdu. Beyran tantanası türlü tüveklerden kelgen köp sanlı konaklar hem imamlar, mügallimler katnaşında izgi qurban aş meclisi bilen tamamlandı. Şundayıq meclis beygide çıkış yasagan balalar içinde uzdu. Çuvaştandan Ramisafin Tatarlar. Çitde yaşavşı milletteşlerimizni din yaşatı. Bundan buğunga ata-babalar vasiyeti boyunca öz kıblasına tuğrı kalıp, Tatarlar İslam dini bilen birge tuğan tilini, yılalarını, mıngını da saklap kala algan. Penza Tatarları ene şundaylardan, bir de eligirikten din kişli bulgan, bugün de ülkenin her Tatar avulunda azan tavışı yangırı. Penza'nın özünde Tulu Kişke Cemih Meşidi tüzülüşü var. Barış hakkında Tulara haberçimiz Leysen Hacıyeva. Kileşek Bilemiz 1881 yılını görüne. Meşit dibinde bilgelegen o vakitla. Bu meşit düzülgen köptenle gerek. Birinci zapislaşlaygına bulgan. Biz поэтому bu zapislarının ayında etip alalabız. Революциядан соң бу мәчет ябыла һәм биредә милли мәктәп ачыла. Мәктәп тә ябылгач, бина күп еллар торак йорт ролен үти. 11 фатир итеп бүленә. Yeltsin'in ukazları bilen birge bu meşit kayıttı. Kayıtsa da hemen o bizim meşitimiz bulmadı. Namazlar okusak da bizim meşit bizge как собственность bulmadı. Biz sudlar aşağıydı. Kazanga bir zor rahmetler bilgide bizge buluştular sudlarını iterge, jingerge. В общем, справедливостно bizge восстановили. Ниһаят 2007 елда аны кабат мәчет статусына кайтаралар. Шуннан бирле бу борынгы тарихка ия булган бинаның буш торганы юк ди җирле мөселманнар. Айрыша яшьләр күп булуы бик куандырды. Bizim meşitimizde в основном яшьләр, картлар бик аз. Без аз. Картларыбыз городта күп булса да, расстояние зур булганга алар күп йөри алмыйлар. Хәзер яшьләребез, алар мобильныйлар, техникалар бар, алар эшлиләр, алар киләләр, особенно кичке намазларга күп елалар, дәресләр алып баралар. Мәчет мәйданында балалар җәйге лагерьда эшли. Ислам кануннарына уеннар, кызыклы дәресләр аша өйрәтәләр. Biz öğrenəbiz Kur'an, fiqh, balalarga bik oşu, alarga kilələr, alarını iştihat da var, bik yaxşı öğrenələr, tınlılar, bik spokojno da. Balay, elhamdülillah, tırışalar. Balalar bulmasa meçitte, ninde de bik razvitiya bulmaz bu meçitte. İmенно meçit ol, именно balalar bilen, именно yakın bolsunalar именно meçitke de. Тырышабыз кызык итеп эшләргә лагерьне. Теге дәресләргә рәвешендә түгел, ниндидер спортны да кушабыз. Дәресләр вакытында да ниндидер яңа методлар кулланабыз. Балаларны инде завлекать итәргә инде, чтобы аларга интересно булды инде. Тәрбияне безнең үзебезнең горов гадәтләребез турында сөйлибез инде. Ул якны калдырмыйбыз инде. Ул якны онытырга. Основной вид шумный блочек. Bu indi закончено видно еще без подсветла. Bizim 1,5 гектар земли.
Безнеки мында второй очередь бар әлде постройкалар, мәдрәсәләр мында безнеки надеемся строить мында бар. Гостиницалар инде шикелле киләчәк кешеләргә бу ункулда булыр инде. Шуңа күрә дә ярдәм күп булмый, көтәбез иншалла. Булышлар булса, без только ничек риза булыр идек инде хузатка. Кемдә заргина чайный ложка булса инде төзибез, шулай барабыз, тырышабыз. Әйе, җирле татар эшмәкәрләре дә бик ярдәм итә. Әкренләп үз көчләре белән булдырабыз дип эшли милләттәшләребез. Бу изге эшнең игелеген, бәрәкәтен күрергә насыйп булсын үзләренә. Лейсан Хаҗиева, Татарлар, Пенза. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачылар. Без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында тотып эшләргә тырышабыз. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.